Күгәрсен районының Диңгәүер авылында туып үсеп, бүгінгі күндә Мәләвез қалаһында гомер кисереүсе кадерле тормыш иптәшем, яраткан әсәйебез, өләсәйебез Рәхимә Сибәгать кызы Мәрәсованы күркәм гомер байрамы менән бар йөрәктән тәбрик итәбез дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Кадерлебез язның матур мәлендә 28 март көне Сибәгать Котлыбай улы һәм Заһидә Гафәр кызы Ибраһимовтарның тату гаиләһендә 6нчы бала булып дөньяга аваз сала. 4 малай, 4 кыз арасында шаулашып үскән бәхетле бала сагын хәтерләргә ярата әсәйебез. Бик еш кына Морак авылында яшәүче Яудә тагаһы һәм Венера еңгәһе, Рәүлә апаһы һәм Минәхмәт янәһе янына кунакка кайтып, һагынуларын басып, туганлык ептәрен үзмәйсә яшәй кадерләребез. 1975 елда Мәләвез калаһына укырга инә. Диплом алгас, химия заводына аппаратчик булып эшкә урынлаша һәм хаклы ялга сыккансы хайлаган һөнәренә тугры кала. 1981 елда безнең атайыбыз Нүгеш егете Мирас Миннигужа улын ысратып, сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Гомерлеккә бергә калырга вәгъдәләр биреп, гөрләтеп туй яһайдар. Мөхәббәт емештәре, сәскәләй 2 кызлары Розалия менән Резидага гомер бүләк итеп, белем биреп, олы тормышлыгыгызны туйып яшәйбез. Хәтта һезнең йөрәк елыгызны, хәстәрлегегезне туйып яшәйбез. Ата һезнең йөрәк елыгызны, хәстәрлегегезне туйып яшәйбез. Ата-әсәй куйнына кайтып һыйыныу безнең өчен иң зур бәхет, бөтмәс куаныч. Үз көстәре менән халып ингән йорттарында күгәрсендәрдәй гөрләшеп тормыш көтә кадерләребез. Әсәйебезнең үстергән гөл сәскәләре өйебезне ямлый, күзнең явын ала. Матур итеп йырлай да безнең кадерлебез. Авылыбызның Хазина катын-кызлар ансамбле менән барлык сараларда ла актив катнаша. Атайыбыз да һыздырып гармунда уйнай, йырлай. Улар яшәгән йорттан һис касан кунак өзелмәй. Тугандар, дустар, балалар һәм иянсәрдәр кайтып кына торалар. Ата-әсәй һәр көнде асык йөз, һый тулы өстәлдәр менән каршы алалар. Әсәйебез йортыбызның нуры, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз. Киләсәктә лә исән һау булып, тигезлектә газиз балаларыгызга, тугандарыгызга терәк таяныс булып, тыныслыкта һәм муллыкта яшәргә насип итһен. Безнең өчен иң кадерле әсәйебез, өләсәйебез, һиңә имен тормыш, бәхетле картлык, күңел тыныслыгы, тигезлек һәм корыстай сәламәтлек. Тормышыбызга ямь өстәп, озак яшәүеңне теләйбез. Барыһы өчен дә мең рәхмәт һиңә. Тәдрәләрдә уттар балкып яна, атайсыга каршы алырга, югергеләп әсәй табын кора, тәмле аштар бешә казанда. Мәңге шулай тәдрәләрдә балкып торһын ине утыбыз, һәр сак шулай каршы алһа ине атай-әсәй туган йортыбыз. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең, кызларың Розалия, Резида, кияүдәрең Динар, Руслан, иянсәрдәрең Арина, Милана, Айлита. Хөрмәтле Рәхимә Сибәгать кызы, тормыш иптәшегезнең, балаларыгызның изге теләктәрен Гүзәл Уразова башкаруындагы моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз мөбарәк булган. Аппак чәчләреңне тарап үргән чакта, уйлыйсыңдыр әнкәй безнең хакта. Төбәп күзләреңне безнең кайтыр юлга, көтәсеңдер инде һәрбер ялыда. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үлән. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән.
Сакланығыз дейдің ялғышылардан. Дизер ғымырләріні ақлық болсын жанда, Зарланмағыз бірде язмышылардан. Ишік алдың сенің яшіл кілем, Біз бұлымаға шүскен бәпке үлем. Мәрхәмәті сенің изге сақ көңелің, Ұзақ яшән кәй шатлық білем. Әйткен сүзләріңні искә алған шақта, Йөрәгемдә яшәү көчем арта. Гомер күзләреңне узган чагымда да, Кабатларымын миндә балаларга. Ишек алдың синең яшел киләм, Без булмага шүскән бәпкә үләм. Мәрхәмәте синең изге саф күңелең, Ұзақ яшән кәй шатлык белән. Ишек алдың синең яшел киләм, Без булмага шүскән бәпкә үләм. Мәрхәмәте синең изге саф күңелең, Ұзақ